Hayırlı kеш, исәмсез. Театр дөньясын сөюче хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без янәдән бүген Шәрик клубы бинасында. Һәм янәдән бүген театр нурлары тапшыруы. Бүгенге чыгарылышта без сезнең белән Галия апа Нигъмәтуллина турында сөйләшәбез. Иң башта шушы Шәрик клубы бинасы турында әйтеп китәсем килә. Чөнки инде бу безнең татар артистларының, беренче татар артистларының туган урыны дисәң дә ялгыш булмас. Һәм инде бу яңартылган, заманча таләпләргә туры китерелгән бина. Әлеге бинада инде без инде һәм инде сез һәр якшәмбе көнне сәгать 2-дә Габдрахман Ильясыйның Бишара кыз комедиясын күрә аласыз. Аны инде безнең яшь артистларыбыз уйный, башкара. Һәм әлеге театр нуры тапшыруы инде безнең Болгар радиосы дулкыннарында күптәннән чыгып килә. Тулы версиясын әлеге артистларыбыз турында тулы сөйләнгән версияны, алар уйнаган спектакльләрдән үзекләрне шушы Болгар радиосында театр нуры тапшыруында карый аласыз. Бүген әйткәнемчә, үзебезнең шүрәлебезгә әйләнеп кайтыйк. Бүген без сезнең белән Галия апа Нигъмәтуллина турында сөйләшәбез. 1923 елда Казан шәһәрендә махсус белемле артистлар әзерли торган техникум ачыла. Аның беренче студентлары инде соңыннан Татар дәүләт академия театрының составын тәшкил итә. Алар арасында Риза Ишмуратов, Хаким Сәлимҗанов һәм 3 Галия. Галия апа Кайбицкая, Галия Булатова һәм Галия Нигъмәтуллина. Бүген без әйткәнемчә, Галия апа Нигъмәтуллина турында сөйләшәбез. Галия апа 1907 елда 2 гыйнвар көнендә Орш шәһәрендә сәүдәгәр гаиләсендә туа. Кечкенәдән үк җыр-моңга гашыйк кеше була. Һәм кечкенәдән үк сәхнәгә тартыла. Казанда татар техникумы ачылгач, Галия апа анда укырга керә. 1923 ел була бу. Техникумга кергәнче Орск шәһәрендә үзешчәннәр түгәрәгә куйган спектакльдә катнаша. Әлеге спектакль Фәтхи Бурнашның Тахир Зөһрә пьесы буенча эшләнгән була. Ул анда Зөһрә ролен башкара. Аңарда драматизм, нечкә лирика белән сугарылган Зөһрә образы инде профессиональ актерлардан да таләп ителә торган җитди якынаю таләп итә. Ул шушы образны, ничек дип әйтик, профессионал булмаса да оста гына итеп башкарып чыга. Аңарда драматизм һәм вокал үстенлекләре барлыгы ачык төсмерләнә. Шуңа күрә инде бу спектакльне төрле шәһәрләрдән килеп театр әһелләре карый, һәм алар арасында татар театры артисты Мифтах Әбсәләмов та була. 1923 елда ул Галия апаны татар театрына эшкә чакыра. Ләкин сәхнәгә менгәнче Галия апабызга техникумны тәмамларга кирәк була. Һәм инде 1926 елда Галия апа ниһаять техникумны уңышлы гына тәмамлап чыга һәм татар театрына эшкә килә. Ничек дип әйтим? Һәрбер артист театрга килгәч үзенең урынын ала. Кемнәрдер сәхнә хезмәтен бик ярата, кемнәрдер артистлар белән аралаша, кемнәрдер инде яшьләрне сөя. Аларга үзенең теләкләрен һәм инде киңәшләрен бирә. Һәм инде Галия апабыз да яшьләрне бик яраткан. Аларның хәлләрен сораган, авыр вакытта аларга ярдәм иткән, Татарстанның һәм Россиянең халык артисткасы Нәҗибә апа Ихсанова истәлекләреннән шуны китерәсем килә. Яшь вакытта нәрсә җитми. Әлбәттә инде ашау һәм йокы. Хәтеремә сеңеп калган
Галия апага яшь артистлар күбрәк йылыша иде. Тыныч кына, әдәпле, әмма ғрур Галия апа яшьләргә бурычка акча биреп тора иде. Әлбәттә, инде бу акча яшьләргә ашау-эчүгә тотылган, юл хакларына тотылган һәм кирәк-яракка тотылган. Чөнки инде студент үземнән чыгып беләм, ул ярым ач була. Шуңа күрә инде театрга килгән студент, ничек дип әйтим, театрга килгән студент инде ул үз эшенә шул кадәрле бирелә ки, хәтта ашарга аныта. Укытучыларына килсәк, Галия апаның укытучылары Фатих Амирхан һәм Кәрим Тинчурин булган. Һәм Галия ападан сораган вакытта, Галия апа, сезнең укытучыларыгыз кемнәр дип сораган сорауга ул, минем укытучым Кәрим Тинчурин дип җавап бирә торган булган. Тинчуриннан соң инде аңа театрда эшли башлагач бик күп режиссерлар белән эшләргә туры килә. Нинди генә роль башкармасын Галия апа, һәр вакытта да Академия театры вәкиле булуын бер кайчан да онытмаган. Аның дәрәҗәсен актерлык, сакларлык итеп уйнаган. Образларга шундый җитди караган ки, һәрбер образ аның халык күңеленә сеңеп калган. Шушы еллар эчендә сәхнәдә күпме уйнаган Галия апа, аның бит инде меңләгән тамашачы караган. Аның уйнавыннан эстетик ләззәт алганнар, рух күтәренкелеге алып киткәннәр. Халык күңеленә шатлык очкыны салу сәнгать кешесе өчен бәхет ул дип җавап бирә торган булган Галия апабыз. Рольләренә килсәк, Галия апа 300-дән артык роль уйнаган кеше. Әле бу без белгәне генә. Күпме генә уйнама, нинди генә роль башкарма, ләкин халык күңеленә һәрбер артист, бу шәхсән минем уем, минем фикерем, үзенең генә йөзен ача торган роль була. Әйтик, менә мәсәлән дип әйтик инде. Шәүкәт абый Биктимировның иде легендар Дермештән Әлмәндәрендә спектаклендәге Әлмәндәр роле. Шулай бит инде. Һәм Галия апабызга килсәк, шул рольләрне кече яки зур булуына карамастан, югары профессиональ осталык белән башкарган. Тамашачының мәхәббәтен яулаган. Бу сыйфатка бит һәр актер да, ничек дип әйтим, бу сыйфат һәр актерга да бирелмәскә мөмкин. Галия апабызга журналистлар дип әйтик инде шундый сорау биргән булганнар. Уйнаган рольләрегез арасында иң авыры нинди дип сораганнар бер вакыт. Галия апа шулай дип җавап биргән. Рольләрнең барысы да авыр. Һәм әлбәттә инде нинди генә роль уйнама, беренче төп роль булсынмы, икенче пландагы роль булсынмы, күмәк күренешләрдәге роль булсынмы, ничек дип әйтим, ул рольне артист үзеннән чыгара, һәм инде ул аның иҗат җимеше санала. Әйтик, ул аның баласы. Роль ул артистның баласы дип әйтергә дә була. Галия апабыз турында уйнау дип әйтү дөрес микән ул? Аның турында әйтәләр, өлкәнрәк буын артистлары, ул сәхнәдә уйнамый, ул сәхнәдә яши иде диләр. Һәм Галия апа тудырган Зәмзәм Бану белән Рәйхан образлары, бу исемнәр әлеге спектакльдән соң күмәк исемгә әверелеп кала, ягъни нарицательныйга әверелә. Таҗи Гыйззәтнең Ташкыннар спектаклендәге Зәмзәм Бану образы Зәмзәм Бану дип усал телле киленнәргә әйтелгән, Рәйхан инде икенчесе Ялкау кайнанага әйтелә торган була. Менә шушы ике образ белән генә дә Галия апаны инде, Галия апа Нигъмәтуллинаның исемен татар театрының тарихына алтын хәрефләр белән язарлык.
Һәм тагын шуны әйтәсем килә. Гали апабыз әйтеп киткәнемчә, Кәрим Тинчуринның шәкерте булган бит инде. Һәм Кәрим Тинчуринның үзе куйган спектакльләрендә катнашкан. Шул Кәрим Тинчуринның Зәңгәршәл спектаклендә ул Ишанның һәрбер хатынын уйнап чыккан артистка. Олыгая барган саен Ишанның картырак хатын роленә чыгарга туры килә аңа. Нинди генә хатын образын уйнамасын, ул аның һәрберсенә генә хас характерын таба белгән. Әйткәнемчә, ул 4 хатынын да уйнап чыга. Җитди иҗади эзләнүләрсез Гали апа сәхнәгә бер кайчан да аяк атламаган. Бер кайчан да сәхнәгә чыкмаган. Ул шушы спектакльләрне репетицияләр башлангач, ул шушы образ белән, дип әйтим, тупасрак яңгырар әлбәттә, ул шушы образ белән яши торган булган. Гали апабызның гаиләсенә килсәк, аның ире танылган актер, режиссер Хаким ага Сәлимҗанов. Алар бергәләп Казанга киләләр һәм театр училищесында бергә укыйлар, техникумда дип әйтик инде. Һәм театрга бергә эшкә киләләр. Шушы театрда алар табышалар, кавышалар, гаилә коралар һәм инде бергәләп 2 бала тәрбияләп үстерәләр. Бер кыз һәм бер малай. Малайларын инде бөтен дөнья белә дисәк тә ялгыш булмас. Бөтен Россиягә танылган. Күп еллар Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының баш режиссеры булып эшләгән Марсель ага Сәлимҗанов. Менә өлкән буын артистлары белән Гали апа турында сөйләшкәндә, алар һәр вакытта да репетиция вакытларын искә төшерәләр. Репетиция вакытында Марсель абый Сәлимҗанов әнисенә Галия ханым дип дәшәп торган булган. Марсель абый аңа әни дип түгел, Галия ханым дип дәшәп торган булган. Инде Гали апа малайына улым дип түгел, Марсель Хакимович дип дәшәп торган булган. Бу инде ананың балага, баланың анага булган хисләре иҗатка буйсындырыла иде ди. Әйтсәк тә була. Репетиция вакытында бит инде төрле бәхәс кубарга мөмкин, шулай бит. Сораулар килеп туарга мөмкин. Һәм инде алар ана белән ул кебек түгел, сәнгать әһелләре кебек сөйләшәләр иде дип искә ала өлкән буын артистлары. Тагын нәрсә әйтик? Һәр вакытта да бәхәсләшкән вакытта инде чаманы чикне белгәннәр һәм театрда булган чыккан бәхәсне бер вакытта да өйләренә, гаиләләренә алып кайтмый торган булганнар. Театр фондында Гали апаның кызганычка каршы, менә хәзерге заман техникалары яздыру дип әйтик инде, видеооператорлар эшчәнлеге ул вакытта бик тә булмаган. Һәм инде Гали апаның күп кенә уйнаган рольләре тасмага язылмый калган. Ләкин әле театр фондында, радио фондында Гали апа Нигъмәтуллина уйнаган спектакльләрнең язмалары саклана. Хәзер менә мин уйлап торам да, чагыштырып карыйсым килә. Гали апа белән сөйләшүдә бер журналист шуны әйтеп калдырган. Театрдан тыш алар
дуслары белән дә очрашып, сөйләшеп утырырга вакыт тапканнар дип сөйли ул. Һәм инде ниндидер дустының бер кечкенә генә бер шигырь язуы да әлеге очрашуга сәбәп була ала иде диләр. Ул очрашуда инде әлеге шигырь язган кешенең шигырен сүтеп җыйганнар, аны кирәкле урында сүккәннәр, тәнкыйтьләгәннәр, әйбәт булса инде, әлбәттә аны мактаганнар. Хәзерге буын артистлары белән элеккеге буын артистларны чагыштырып карасаң, минемчә элеккеге буын ничектер бәхетле яшәгән. Хәзер без әйтәм бит, күршедән тузың бетсә яки анда нәрсәдер уның бетсә дип әйтик инде. Аның ишегенә барып шакыймыбыз, әлбәттә инде заман техникаларыннан, WhatsApp-тан, Instagram-нан булсын, Telegram-нан булсын, язып, күрше, ни хәлләрең бар, тоз биреп тора әле, яки нәрсәдер биреп тора әле дип сорыйбыз. Элек бит алар күршенең ишегенә барып, шакып, аның белән 5-10 минут сөйләшеп торганнар. Заман үзгәрә дип әйтсәк, дөресрәк булыр. Тагын нәрсә сөйлик Галия апабыз турында. Тулырак без инде Галия апабыз турында һәм күп кенә артистларыбыз турында әйтеп киткәнемчә, Болгар радиосының театр нурлары тапшыруында сөйләп уздык. Без бер вакытта да онытырга тиеш түгел. Әгәр дә без шушындый әүкатле, танылган, иҗатка җанын, тәнен биргән һәм татар театр тарихында эз салып киткән артистларыбыз уйнаган театрда эшлибез икән, без алар битенә кызыллык китерергә тиеш түгел. Һәм без әлбәттә сәхнәгә чыкканда үзебезнең ролебезгә бер вакытта да җиңел карамаска тиешбез.